Исәнмесез, мөхтәрәм милләттәшләр, кабат сезнең белән күрешергә насыйп булды. Миннән сиңа сәлам тапшыруының бүген 5нче чыгышы һәм гадәттәгечә студиядән сезнең сәламнәрне мин Галия Гимаддинова җиткерәчәкмен. 6 февраль көнне атаклы һәм күренекле шәхесләр арасыннан актриса Валентина Титова, Константин Эрнст, композитор Игорь Матвиенко үзләренең гүзәл туган көннәрен каршылыйлар икән. Ә инде безгә хатлар язучылар арасыннан бүген Яңа Зимница авылында туып үскән, хәзер Сызрань шәһәрендә гомер кичерүче Мөнзилә Камил кызы Тимуршина туган көнен билгеләп үтә. Бу матур гомер бәйрәме белән аны сеңлесе Наҗия Фәһим кызы Юсупова, улы Илнар, тормыш иптәше Гөлнара, улы Алмаз һәм оныгы Юсупчик та котларга булдылар. Үз туганнары хакында алар мондый сүзләр язганнар. Мөнзилә апабыз безнең алтын куллы хатын кыз. Гомер буе яраткан һөнәре тегү булды аның. Кулыннан килмәгән эше дә юктыр. Шундый уңган хуҗабикәне бик сирәк очратырсың. Аның тырышлыгы һәм тәртиплеге балаларында да чагыла. Ике улын, Руслан белән Рөстәмне ул чын ир атлар итеп тәрбияләде. Икесе дә Сызрань шәһәренең вертолетный училищесын тәмамладылар. Бүген Россиябезнең сагында гомерләрен кызганмыйча хезмәт итәләр. Оныклары өчен ул бик ягымлы әбекәй, ә без туганнары өчен кардәшлекне белеп, гел хәлләр белешеп, кирәк чакта ярдәмгә ашыгучан апабыз. Кадерлебез, рөхсәт ит сине бу матур гомер бәйрәмең белән ихластан тәбрик итәргә. Исәнлектә, саулыкта, кыенлыклар күрмичә, бала оныкларыңның рәхәтен күреп озын-озак яшә. Без сине бик нык яратабыз һәм ешрак кунакка килүеңне көтеп калабыз. Апабызның кулларыннан алтын гына коелмый, аның матур йөзләреннән күңелсезлек тоелмый. Өйрәнгән ул гел елмаеп бу дөньяга карарга, һәр вакытта алга омтылып, яктылыкка барырга. Апабызга гомерләрнең озыннарын телибез, аның хакта тик иң җылы сүзләр белән сөйлибез. Бәхетле бул, туган көнең шатлык кына китерсен, Аллаһының бәрәкәте мулдан булып түгелсен. Хөрмәтле Мөнзилә Камиловна, якыннарыгыз, сеңелегез Наҗия Фәһимовна, улы Илнар, тормыш иптәше Гөлнара, улы Алмаз, оныгы Юсупчик сезгә бу туган көнегездә бары яхшы кәефләр генә теләп калалар. Без дә үз чиратыбыздан кушылабыз һәм музыкаль сәлам дә сезгә җиткерәбез. Назлы дәртле яшелегенең ташкыны күптән үткән, давыллар усалар да күңел һаман яшикән. Гомер санаулы булганга вакыт ашыгам икән, үткән көннәр кадерлерәк, күңел һаман яшикән. Гомер санаулы булганга вакыт ашыгам икән, үткән көннәр кадерлерәк, күңел һаман яшикән. Чынга ашмас хыялларым томан булып таралган, яшьлекне ияртеп язмыш киләчәккә юл алган. Гомер санаулы булганга вакыт ашыгам икән, үткән көннәр кадерлерәк, күңел һаман яшикән. Гомер санаулы булганга вакыт ашыгам икән, үткән көннәр кадерлерәк, күңел һаман яшикән. Сандугач сайраулары да дәртне арттыра икән, чыклы ширәмдәй күңелемә яшьлеге салып үткән. Гомер санаулы булганга вакыт ашыгам
Гомер санаулы булганга вакыт ашыган икән. Үткән көннәр кадерлерәк, күңел һаман яшигән. Үткән көннәр кадерлерәк, күңел һаман яшигән. Азагына якынлашып килгән тапшыруыбызда кабат сезнең белән хушлашырга туры килә, ләкин озакка түгел дип ышанып калабыз. Языгыз хатлар, ә без сәламнәрегезне менә шулай җиткерәчәкбез. Хуш, сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.